Шираттагы котлау хатларыбыз нәкъ бүген 60 яшьлек матур гомер бәйрәмен билгеләүче Әдгат Өлфәт улы Сөлеймановка яңгырый. Кушнарен районы Калтай авылында якты дөньяга килеп, хәзерге вакытта Түбән Ширеккүл авылында бәхетле гомер кичерүче, җир йөзендә безнең өчен иң кадерле булган, газизләрдән газиз, кадерле кешебез. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, ягымлы, назлы, дәү әтиебез. Әдгат Өлфәт улы Сөлеймановны гомер үренең якты һәм истәлекле бәйрәме 60 яшьлек күркәм юбилей белән кайнар тәбрик итәбез. Кадерлебез, бүген син гомер күзләренә чын мәгънәсендә бәхетле кеше булып аяк басасың. Синең яныңда җан атып торган туганнарың, пар канатың, сөекле әниебез бар. Кызларың, йолдызларың, кияүләрең, оныкларың, синең киләчәккә якты өметләрең, ышаныч, таяныч, тормышыңа ям һәм мәгънә истәүче иң кадерле кешеләрең бар. Ходай Тәгалә киләчәктә сине сәламәтлектән аермасын. Безнең өчен якты кояш булып, балкыган нурлы, иманлы, назлы күңелеңә бер үк кырау төшмәсен. Безне шулай шатландырып, яшәргә көч, дәрт биреп, озын-озак еллар гомер итәргә насыйп булсын. Безнең кадерлебез ямьле яз аеның тәүге көнендә 1960 елның 5 март көнне Сөлеймановлар гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып дөньяга килә. Башлангыч белемне туган авылында алгач, изге егетлек бурычын үтәргә армия сафларына алына. Язмыш әтиебезне Чиләбе шәһәренә алып килә. Биредә ул үз мәхәббәтен, булачак тормыш иптәшен, Илеш районының Олы Ялан авылының иң чибәр, иң сылу кызы, Әнисә Мирдәшәй кызы белән очрашып, танышып, 1981 елның ямьле көз мизгеленең октябрь аенда гөрләтеп туй ясыйлар. Яшь гаилә Чиләбе шәһәрендә хезмәт юлларын дәвам итеп, матур тормыш коралар. Мәхәббәт җимешләре булып, бер-бер артлы кызлары Эльвира, Венера, Лилия туа. Бүгенге көндә кызлары Эльвира Иске Кыргыз авылы егете Илюс белән бер кыз үстерәләр. Уртанчы кызлары Венера Этей авылы егете Мират белән бер кыз, бер ул үстереп, матур итеп яшиләр. Төпчекләре Лилия Себер тарафларында эшли. Алар безне, эшебезне дә күз карасыдай карап үстереп, белем биреп, олы тормыш юлына чыгардылар. Ләкин туган як, туган туфрак үзенә тартты һәм әти-әниебез туган якларына кайтып, Түбән Ширеккүл авылында дөньялар тергезеп, 40 елга якын бер-берсенә хөрмәт күрсәтеп, яшьлек таңнарында биргән вәгъдәләренә тап төшерми, мәхәббәттә, егезлектә безгә үрнәк булып яшиләр. Мал-туарын, кош-кортын асрап, бакчасын карап, гөрләтеп яшәп яталар. Аллага шөкер. Без аларга сокланып, алар белән горурланып яшибез. Кадерле тормыш иптәшем, сөекле әтиебез, яраткан дәү әтиебез. Сиңа иң беренче чиратта имәннәрдә ныклы сәламәтлек телибез. Киләчәктә безнең кадер-хөрмәттә, хәерле көннәрдә безнең өчен, барлык якыннарың өчен терәк таяныч булып, илһам нурын өләшүче кояшыбыз булып, озын-озак еллар яшәргә насыйп булсын. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Без сине яратабыз, чиксез хөрмәт итәбез. Сокланырлык гомер юлы үттең. Терәк булып безгә тормышта, безнең өчен янып яшисең син, куанасың һәрбер уңышка. Якты йолдыз кебек балкыйсың тормыш юлларыбыз күгендә. Иң кадерле кешебез булып торасың син күңел түрендә. Бусагадан өйгә атлаганда рәхмәт укый-укый керәбез. Яратабыз сине, хөрмәтлибез, изге затта итеп күрәбез.
Иң изге теләкләр белән сине өзелеп яратучы тормыш иптәшең Әнисә, кызларың Эльвира, Венера, Лилия, кияүләрең Мират, Илюс, оныкларың Альмир, Азалия, Самира, кода-кодагыларың Өлфәт Фәнзилә, Филәис Наилә. Хөрмәтле Әдгат Өлфәт улы, матур гомер бәйрәмегез уңайыннан бүген сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Җырыбыз сезнең күркәм бәйрәм түренә юллана. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте, бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Сөлеймановлар гаиләсендә бүген зур бәйрәм дип башланып китә студиябызга килгән киләсе котлау хаты. Бүген 5 март көнне безнең кадерле абыебыз Әдгат Өлфәт улы Сөлейманов үзенең 60 яшьлек юбилеен билгели. Шул уңайдан без аның якын туганнары, кадерле туганыбызны истәлекле гомер мизгеле белән ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Безнең туганыбыз Әдгат һәр кайсысына үрнәк булырлык гаилә башлыгы. Җиңгәбез Әнисә Мирдәшәй кызы белән матур дөнья көтеп,
Өч берсеннән-берсе сылу кызларга гомер бүләк итеп, аларга дөрес тәрбия биреп, зур тормыш юлына аяк бастырдылар. Кызлары һәр кайсысы хезмәтле, төрле тармакларда эшлиләр. Якын туганыбыз безнең өчен туган җанлы, ярдәмчел, юмарт, ачык күңелле кеше. Без аны бик нык яратабыз һәм чиксез хөрмәт итәбез. Ир кеше иген басуы, хатын иген тулы келәт диләр. Игенне кадерләп саклаучы, келәтең белән бергә балаларыңның тауфикларына, оныкларыңның бәхетенә куанып, соңгы сулышларыгызга кадәр кулга-кул тотынышып, уңган, тырыш җиңгәчәбез Әнисә Мирдәшәй кызы белән тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичерергә язсын. Аяк-кулларың сызлаусыз булсын, җаның тыныч, гомерең бәхетле булсын. Киләчәктә дә шулай туганлык җепләрен ныгытып, бер-беребезгә ярдәмләшеп, бердәм булып яшәргә язсын. Алдагы гомерең киң ризыклы, бәхетле булсын, абыебыз. Сиңа саулык телик. Саулык булса, бар да булыр. Шатлык, бәхет, сөенештән матур өең балкып торыр. Еллар үтеп картайгач та бер-беребезгә зурлап дәшик. Туган булып аралашып, бергә-бергә гөрләп яшик. Сиңа язлардай назлы, кышлардай ак бәхетләр, көзләрдәй мул, җәйләрдәй ямьле, озын гомер телибез. Ихлас теләкләр белән сеңлекәшең Гөлүсә, кияүең Илгиз һәм балалар. Хөрмәтле Әдгат Өлфәт улы, туганнарыгызның теләкләре кабул булсын. Киләчәктә дә якыннарыгыз өчен кадерле, кирәкле кеше булып, туганлык җепләрен саклап, бердәм булып яшәргә язсын. Җырыбыз сезнең бәйрәм түренә юл ала. Тамырлардан bir konağa ayrım yaşasak da biz bit bir anadan tuğan bala yıllar uzak ömürde bulgalıdır türlü şahım şatlık koygum Bülüşürge yarısını var bir tuğanım Yıllar uzak ömürde bulgalıdır dürlü şahım Şatlık koydum bülüşürge yarısını var bir tuğanım Tuğansındır bu dünyada İgelikler kalır üçün Canını yarıp birirge Her şak ezir durur üçün Yıllar uzak ömürde bulgalıdır şahım şatlık koydum bülüşürge yarısını var bir tuğanım yıllar uzak ömürde bulgalıdır dürlü şahım şatlık koydum bülüşürge yarısını var bir tuğanım Bir
дәва була кайчак йөрәк ярасына тормыш йөге җиңелрәк сине булганында арабызда еллар узак ömürдә булгалый бер дирилеш чагым шатлык кайгым бүлешергә ярый сине бар бер туганым еллар шатлык кайгым бүлешергә ярый сине бар бер туганым шатлык кайгым бүлешергә син бар бәгырем бер туганым карындашым бер туганым